Görmey. Yo'qlarini almashtirib qara. Qo'llarni anglatmasini o'qidingizmi? Anlatma. Nadanlar için. Anlatmasiz da buldiramiz. Ye. Nersengdi bu? Hay! Mening batarey. Qo'llarni anglatmalari bizga foydali kengashlar beradi. Shkaf anglatmasi uni durust etib ishlarga bo'lishadi. Televizor anglatmasidan onun programmaların keylov tartibini bilib bo'ladi. Butqa qabında onu әзірләү tartibi yozilgan. Darunning anglatmasında onu qaysi ishroqlarda nechik qo'llanirga ekani bor. Qo'llanma anglatmalarini o'qisangiz, ko'ngilsiz hollarga uchramasiz. Topdim, mana u. Mana senga demdeymish. Oho. Яңа урындык. Lekin аны башта җыярга кирәк. Үзең генә булдыра алырсың микән? Нишләп әле? Ничек кенә булдырам? Төшкә кадәр җыеп куйсаң, миннән туңдырма. Эскимо. Икенне. Җые башта. Димдимыч, миңа да урындыкны җыярга мөмкинме? Мөмкин. Башта аңлатмасын укыгыз. Дейленчек тә инде син. Нәрсә? Минем урынды күргәнем юк моны. Синең аңлатмаңнан башка да җыярбыз. Ничек демдеймиш, җыйдыңмы? Әниең төшкә аш әзерди. Хәзер. Тагын 2 минут. Симка, булыш әле. Ничек? Әйт әле, аңлатмада нәрсә дип язылган? Аңлатма искә төштеме? Ярый, булышам. Димәк булай. Менә бу детальны ал. Тегесендә нолик шырып китер. Юк инде, монысын түгел, озынрагын. Birinchi o'tirg'ich shamskaniyalar burungi Misrda barliqqa kelgan. Faravon o'tirg'ichi o'zining ortli bo'luvi bilan ayrilib turgan. Naq mana faravon taxti birinchi o'rindiq bo'lib sanaladi endi. Asrlar bo'yi o'rindiq mulliq belgisi bo'lib turgan. Qonaqqa borganda boy to'ralar o'z o'rindiqlarini olib bora turgan bo'lgan. Ko'pmaga darajaliroq boy bo'lsa, o'rindiq ortiga shu qadar biyigiroq bo'lgan. Bari tik 19-asrda gina o'rindiq har yerda paydo bo'ladi. Bugungi kunda indigina o'rindiq yasamiylar. Og'ochdan, plastikdan, metalldan da oyoqli tagarmashli jiyilmali bolalar uchun tag'in bek ko'p turlari bor. Istal ortida kishilar o'rindiqsiz nishik o'tirgan bo'lurlar edi ekan. Ulgurdik buğay. Tezroq bor. Nolik, tag'in bir shirib kerak. Бүтән юк. Әйбәтрәк эзлә. Карамаган җир калмады. Демдеймиш, мин киләм. Nolik, куткар. Ничек? Ширып әйләнеп тор әле. 1 минутка гына. Ярый, 1 минутка гына булса. Әзер. Әллә җыйдыңдамы? Бултыргансың. Әнием, мин туңдырма аттым. Күр әле, урындыкны бер үзе җыйды. Акыллым. Менә, утырып кара. Так, бер ширибен бурмагансың бит. Бурган идем. Ул нигне? Ни генә. Менә бит ул. Хәзер төшмәс. Ә туңдырманы син аттырдың. Я, нәрсә оста кул? Ашыйбызмы? Әйе, хәзер киләм. Әйдә. Кая инде бу Нолик? Качты? Сатлык җан. Юк инде. Син бит аны бер генә минут шырып булып торырга сорадың. Вакыт чыкты. Хәзер кайдасың ул? Әнә, сәгатьнең куллану аңлатмасын өйрәнә. Кара әле, Димдимыч.
Biz saatga бүтән батарея куйганбыз икән. Менә нинди кирәк булган. Әйттем бит. Надан буласың килмәсә, куллану аңлатмасын укы. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәлесе